марфуган: "Саласату ла янзуруллаху илейхим яумал кыяма". Ибн Гумар шулай хәбәр итә, Аллаһның илчесе әйткән, өч кешегә кыямәт көндә Аллаһ субхана тәгалә карамаячак. Ягъни кыямәт көндә Аллаһ бу кешеләргә даже борылып карамаячак. Кемнәр алар? Әл-гакул валидейн. Беренчесе әти-әнигә әти-әнине тыңламаучы. Беренчесе әти-әнине тыңламаучысы. Вал мудминул хамр. Икенчесе хамыр эчүче. Ягъни исерткеч нәрсәләрне күп итеп эчүче. Исерткеч нәрсәләрне эчүче. Вал маннану әл-гатау. Һәм шулай ук үзенең биргән бүләкләренә шелтә ясаучы. Ягъни ниндидер бүләк бирде икән, шуннан соң менә мин сиңа шул вакытта бүләк биргән идем дип кешенең исенә төшерүче. Бу кешеләргә Аллаһ борылып та карамаячак кыямәт көнендә. Ва саласатун ла ядхулун аль-җанна. Шулай пәйгамбәребез дәвам итте. Һәм өч кеше җәннәткә кермәячәкләр. Кемнәр болар? Әл-гакул валидейн, валидейхи. Шулай ук әти-әнисен тыңламаучы кеше болар җәннәткә кермәячәк. Ваддюс, ваддюс һәм шулай ук көнләшмәүче кеше һәм варраҗуля һәм инде ир кешегә охшаган хатын-кыз. Ир кешегә охшаган хатын-кыз. Әти-әнине тыңламау турында бүген дәрестә инде аңлатып үттек. Ваддаюз көнләшмәүче, ягъни монда галимнәребез әйтә, моның мәгънәсе үзенең гаиләсе өчен көнләшмәүче кеше, үзенең хатын-кызлары, хатыны, әнисе, кыз балалары өчен көнләшмәүче кеше. Ягъни моның мәгънәсе ничек? Мәсәлән, үзенең хатыннарын киемсез урамга чыгарып җибәрә, ягъни гаурәтләрен капламыйча урамга чыгарып җибәрә, көнләшми. Янына э, кунакка киләләр, мәсәлән, ир кешеләр, иптәшләре, шунда алар янына үзенең хатынын чыгарып утырта. Көнләшми ягъни хатыны өчен. Кызын әллә инде бел, әллә кайларга җибәрә, малайларына җибәрә, көнләшми. Сине бит Аллаһ субханаху ва тәгалә шушы гаиләгә куйды кем иттереп? Башлык иттереп. Шушы кешеләр белән идарә итсен өчен. Бу бит сиңа җаваплылык, сиңа Аллаһ шушы газиз кешеләрне, хатын-кызларны сиңа тапшырды. Һәм син алар турында алар алар өчен кайгыртмыйсың. Хәтта алар өчен көнләшмисең. Аларны Э, ниндидер ирләр янына чыгарып утыртасың. Э, алар урамга чыгып китәләр, алар өчен э, аларның киемнәренә, аларның тыш кыяфәтләренә игътибар итмисең. Аллаһ субханаху ва тааля синнән кыямәт көнендә моның өчен сораячак. Сораячак һәрбер балаң өчен, хатының өчен, хәтта әниең өчен. Сораячак. Нигә син алар артыннан карамадың? Синең бит кызың өстендә бит, синең кулыңнан килә иде аны тотырга. Нигә син аны шулай урамга чыгардың? Нигә син аны өйрәтмәдең? Моны Аллаһ субхана тәгалә синнән сораячак. Һәм шуңа күрә пәйгамбәребез әйтте, хәтта мондый кеше җәннәткә кермәячәк. Кем? Көнләшмәүчесе. Көнләшмәүче әддәюз. Һәм өченчесе кем? Ар-раҗуля. Ягъни ир кешегә охшаган хатын-кыз. Моның мәгънәсе, ягъни киеме белән ирләр шикелле киенә, гадәте, кыяфәте ирләр шикелле, сөйләшүе ирләр шикелле. Мон, ягъни мондый хатын-кыз җәннәткә кермәячәк. Баракаллаһу фикум.